Туй буенча үткәрелгән ассоциатив эксперимент нәтиҗәләрен без телне йөртүчеләрнең нинди милләттән булуларына да карап анализладык. Ягъни татарлар үзләрен татар дип санаган, ләкин аралашу телен рус дип күрсәткән татарлар һәм рус милләте кешеләренең җавап биргән реакцияларын дип әйтик инде анализладык. Русларга һәм үзен татар дип санаган, ләкин аралашу телен рус дип билгеләгән татарларга біз русча сораулар тәкъдим иттек. Что такое свадьба? Свадьба она какая? Какие бывают свадьбы? Что делают на свадьбе? И свадьба не бывает без. Шундай сораулар тәкъдим ителде. Свадьба она какая и какие бывают свадьбы? Бик зур гаҗәпләнү тудырды. Чөнки русларда гомернең эш туе дигән төшенчә юк. Свадьба сүзе белән бары тик яшьләрнең бергә кушылуы һәм менә шушы обряд бракосочетания дип әйтик инде русча, аларның гаилә кырулары белән бәйләнгән бәйрәм генә атала свадьба. Шуңа күрә аларда бу сорау гаҗәпләнү тудырды һәм җавапларда күбесенчә я уже писала, смотрите второй ответ. Золотая свадьба, бронзовая свадьба. Менә шундыйрак җаваплар алынды. Татарларда исә бу сорау гомернең эш туе, бака туе, сабан туе, ит туе, хезмәт туе кебек җавапларны алыр өчен эшләнелгән иде. Һәм без ул җавапларны алдык та. Һәм бу менә русларда бу сорауның гаҗәпләнү тудыруы, татарларда шундый үзенчәлекле җаваплар алынуы тагын бер кат татарларда шул исәптән төрки халыкларда гына гомернең эш туе бар дигән гыйбарәне раслый. Что такое свадьба? Нәрсә ул туй дигән сорауга күбесенчә татарлар да, руслар да праздник, веселье, пир дигән мәгънәдәге җавапларны бирделәр. Һәм әйтеп узганымча инде татарларда руслардан аермалы буларак бәби туе, сөннәт туе, сабан туй дигән җавапларда очраштыргалады һәм үзләрен татар дип санаган, ләкин рус телле булган татарларда шулай ук сабан туй дигән җавап булды. Ләкин инде гомернең эш туе, бәби туе, шайтан туе, бака туе дигән сораулар инде анда җаваплар гафитегез күзәтелмәде. Туй нәрсәсез, кимсез булмый дигән сорауга беренче урында татарлар арасында да, руслар арасында да кәләшсез, кияү белән кәләшсез, без жениха и невесты дигән җавап өстенлек ала. Һәм бу сорауда шактый гына процентлар белән дип әйтик, аерылып тора. Аракысыз, спиртлы эчемлексез дигән җавап. Руслар арасында ул икенче урында тора. Татарлар арасында икенче урында тамадасыз дигән җавап тора. Туйда нишлиләр дигән сорауда да шулай ук пьют, ягъни эчәләр дигән җавап руслар арасында процентлар буенча икенче урында тора. Татарлар арасында да бар эчәләр дигән җавап, ләкин ул соңгы рәтләрдә тора. Бу җаваплардан чыгып шуны әйтергә була. Христиан динендә спиртлы эчемлекләрне куллану мөселман дине белән чагыштырганда тыелмый. Хәтта кешене соңгы юлга затканда да поминки дип әйтик, анда спиртлы эчемлек кулланыла. Кешене күпме хөрмәт итсәң, шул хәтле аны искә алырга кирәк, спиртлы эчемлек кулланырга кирәк. Һәм русларның элек сакланып килгән гырыф-гадәтләре буенча шәрәп белән кызның намуслы булуы да үлчәнелгән, билгеләнгән. Мәсәлән, беренче зифаф төненнән соң, әгәр кыз намуслы булса, шәрәп тутырылган бокалны егет эчеп бетергән. Әгәр ул намусын югалткан кыз булып чыкса, ул чиракта инде бу шәрәп тулы бокалны ул төшереп ватырга тиеш булган. Менә руслардан алынган җаваплар арасында шушындый эчтәлекле җавапларның булуы бәлкем менә шушы факторларга килеп бәйләнәдер һәм шуның белән аңлатыладыр.
Шулай ук тагын бик айырылып торган җавапларның берсе татарлар арасында күбрәк әти-әнисез, туганнарсыз, гореф-гадәтләрсез дигән җаваплар күбрәк кулланыла. Руслар арасындагы җавапларда без веселье, без эмоций, без шариков, без цветов, без хлопушек, менә шундый җаваплар күбрәк. Бу татарларның гаиләдәге менә шул мөнәсәбәтләрне саклап калуга күбрәк өстенлек ясаулары турында сөйләсә, русларның исә эмоциональ булулары турында, бигрәк тә эмоциональ булулары, ягъни без веселья, без танцы, без пляски, без смеха, без хохота, без задора, менә шундый җаваплар бу турыда сөйли. Татар халкына элек-электә менә шундый тыйнаклык, сабырлылык хас, һәм ул туйда үзенең тотышында да чагыла дип әйтсәк була. Русларда эмоцияләрне тышка чыгару татар халкына караганда ул күбрәк, һәм алар туй иткәндә дә оялмыйча, кеше нәрсә әйтер икән, тегеләй дип әйтмәсләр микән, булай дип гаепләмәсләр микән дип утырмый. Күбесенчә чыгып, биеп тә керә, уйнап та керә, һәм ул гаеп тә ителми дип әйтик. Бу аларның менә шушы җавапларында да чагылыш таба булса кирәк. Шулай ук без шариков, без цветов, без хлопушек дигән җаваплар руслардан алынган. Аларның бәйрәмне үткәргәндә, туйны үткәргәндә бизәлешкә ныграк игътибар итү турында сөйли. Димәк, алар өчен әле туйның эстетик яктан дип әйтгәндә бик матур булуы да әһәмиятлерәк булып чыга. Шулай ук тагын бер кызыклы җавап бар. Ул да булса, свадьба не бывает без драки, и что делать на свадьбе? Дерутся. Татарлар арасында сугышалар, туй сугышсыз булмый дигән җавап алынмады. Бары тик алынды, туй үпкәсез булмый дигән. Үз чиратында руслар арасында туй свадьба не бывает без обиды дигән җавап юк. Димәк, татар халкында бирегеп калган стереотип дип әйтгәндә туй үпкәсез булмый дигән әйбер бирегеп калган, һәм ул җавапларда да чагылыш тапты. Русларда менә бу дерутся дигән сүзнең булуы, бәлкем аларның менә шул эмоциональ яктан көчлерәк булулары һәм спиртлы эчемлекләр куллангач, эмоцияләрнең тагын да тышкы яктан белдерелүе һәм белдерү белән аңлатыладыр. Шулай ук үзенчәлекле җаваплардан дип әйтгәндә бик кызык һәм шул ук вакытта кызганыч та дип атарга була. Бер фактны китерәсе килә. Туйлар нинди була дигән сорауга золотая, серебряная, веселая, интересная, задорная, кызык, күңелле, алтын туйлар, бриллиант туйлар, фарфор туйлар, гәүһәр туйлар, анда шундый вариантлар белән бергә. Үзләрен татар, ләкин аралашу телен рус дип санаган татарлар арасында лесбийская, голубая, на небе, неинтересная, менә шундый җаваплар алынды. Татарлар арасында да юк андый җаваплар, руслар арасында да юк андый җаваплар. Минем әйтәсе килгән фикерем, кеше теленнән ераклашкач, ул бераз гореф-гадәтләреннән дә, диненнән дә ераклаша бара. Һәм кызганычка каршы менә шундый күңелсез дип әйтгәндә, зәгыйф булган күренешләр барлыкка килә. Чөнки мин әйтмәс идем, ул русларның тәэсире дип, аларда андый җавап юк. Алар әле бу монда да киреп бетмәгән, чөнки җаваплар арасында шундый билгән реакциялар бар. Свадьба не бывает без драки, без спиртного, андый җаваплар бар. Һәм татарлардан да чыгып бетмәгән җаваплар арасында бар. Без чак-чака дигән җаваплар да бар. Һәм без хлеба и солью дип, һәм без гостинцев дигән җаваплар бар. Әлбәттә, рус халкында да, мин әйтмәс идем, хлеб, соль
ипи тоз белән каршы алалар. Гырыф-гадәтләр, менә әйтәсе килгән фикерем, гырыф-гадәтләрдән алар читләшкән, монда киреп бетмәгән, моннан чыгып бетмәгән, каядыр уртада асылып калган дип әйтик.